Исәнмесез укучылар. Бүгенге онлайн дәресебездә без дәрәҗә һәм аның үзәкләре белән танышырбыз. Бер төрле берничә тапкырлаучының тапкыр чыгышын дәрәҗә дип аталган аңлатма рәвешендә язарга мөмкин. Мәсәлән, әлеге аңлатмада тапкырлаучы 4, тапкырлаучыларның саны 6. 4-нең 6-нчы дәрәҗәсе. Ягъни 4-не үз-үзенә 6 тапкыр тапкырлау дигән сүз. 4-нең 6-нчы дәрәҗәсе аңлатмасында 4 саны дәрәҗәнең нигезе, 6 саны дәрәҗә күрсәткече. Билгеләме. А санының бердән зуррак натураль күрсәткечле дәрәҗәсе дип, һәр кайсы ага тигез булган n тапкырлаучы тапкыр чыгышы аның n-нчы дәрәҗәсе атала. А санының бергә тигез күрсәткечле дәрәҗәсе а саны үзе була. А дәрәҗәнең нигезе, n дәрәҗәнең күрсәткече. Аның n-нчы дәрәҗәсе дәрәҗә. Санның икенче дәрәҗәсен икенче төрле бу санның квадраты дип, санның өченче дәрәҗәсен бу санның кубы дип атыйлар. Дәрәҗәнең кыйммәтен табуны дәрәҗәгә күтәрү дип атыйлар. Дәрәҗәгә күтәрүгә мисаллар китерик. 3-нең 4-нче дәрәҗәсе 81-гә тигез. 0-нең квадраты 0-гә тигез. -6-ның кубы -216-га тигез. 9-нең 1-нче дәрәҗәсе 9-га тигез. Уңай санны дәрәҗәгә күтәргәндә уңай сан килеп чыга. 0-не дәрәҗәгә күтәргәндә 0 килеп чыга. Тискәре санны дәрәҗәгә күтәргәндә уңай санда, шулай ук тискәре санда килеп чыгуы мөмкин. Мәсәлән, -2-нең 1-нче дәрәҗәсе -2, -2-нең квадраты 4, -2-нең кубы -8, -2-нең 4-нче дәрәҗәсе 16. Игътибар иткәнсездер, тискәре санның җөп дәрәҗәсе уңай сан, тискәре санның так дәрәҗәсе тискәре сан. Теләсә нинди санның квадраты уңай сан яки 0-гә тигез. Ягъни теләсә нинди а саны өчен аның квадраты 0-дән зуррак яки 0-гә тигез. Җәйләре булмаган санлы аңлатмаларның кыйммәтләрен исәпләгәндә, гамәлләрнең түбәндәге тәртибе кабул ителгән. Башта дәрәҗәгә күтәрү, аннары тапкырлау һәм бүлү, шуннан соң гына кушу һәм алу гамәле эшләнә. Мәсәлән, әлеге аңлатманы исәплик. Беренче, 2-нең 4-нче дәрәҗәгә күтәрәбез, 16-га тигез. -2-нең 4-нче дәрәҗәсе -16-га тигез. Өченче гамәл, -3-нең квадраты 9-га тигез. 9-ны 10-га тапкырлыйбыз, 90. -16 һәм 90 саннарының суммасы 74-гә тигез. Ягъни, әлеге аңлатманың кыйммәте 74-гә тигез. Аның квадраты тапкырланган аның кубы аңлатмасы нигезләре бер төрле булган 2 дәрәҗәнең тапкыр чыгышыннан гыйбарәт. Бу тапкыр чыгышны нигезе шул ук булган дәрәҗә рәвешендә язарга мөмкин. Ягъни, аның квадраты тапкырланган аның кубы аның 5-нче дәрәҗәсенә тигез. Димәк, аның квадраты тапкырланган аның кубы ул аның 2 кушам 3-нче дәрәҗәсе. Теләсә нинди а саны һәм натураль n саннары өчен әлеге тигезлек үтелә. Бу тигезлек дәрәҗәнең төп үзлеген белдерә. Дәрәҗәнең төп үзлегеннән дәрәҗәләрне тапкырлау кагыйдәсе килеп чыга. Нигезе бер төрле булган дәрәҗәләрне тапкырлаганда, нигезен элеккечә калдыралар, дәрәҗә күрсәткечләрен кушалар. Аның 7-нче дәрәҗәсе, аның 3-нче дәрәҗәсе бүлү аңлатмасы нигезләре бер төрле булган 2 дәрәҗәнең өлеше булып тора. Аның а 0-гә тигез булмаганда мәгънәсе бар. Аның 3-нче дәрәҗәсе тапкырланган аның 4-нче дәрәҗәсе, аның 7-нче дәрәҗәсе булганлыктан, өлешнең билгеләмәсе буенча аның 7-нче дәрәҗәсе аның 3-нче дәрәҗәсенә бүлгәч, аның 4-нче дәрәҗәсе килеп чыга. Ягъни, аның 7-нче дәрәҗәсе белән аның кубының өлеше аның 7-3-нче дәрәҗәсенә тигез. Теләсә нинди а 0-гә тигез булмаганда һәм ирекле рәвештә n-нан зуррак булган натураль m һәм n саннары өчен әлеге тигезлек үтәлә. Моннан бүлү кагыйдәсе килеп чыга. Нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләрне бүлгәндә, нигезне элеккечә калдыралар, бүленүченең дәрәҗә күрсәткеченнән бүлүченең дәрәҗә күрсәткечен алалар. Әгәр бу кагыйдәне аның n-нче дәрәҗәсен һәм аның n-нче дәрәҗәсенең өлешенә карап куллансак, аның n-нче дәрәҗәсен аның n-нче дәрәҗәсенә бүлсәк, аның n-n-нче яки аның 0-нче дәрәҗәсе килеп чыгар.
Теләсә нинди a нөлгә тигез булмаганда һәм натураль n өчен aның n-нче дәрәҗәсен aның n-нче дәрәҗәсенә бүлгәч 1 булганга, a нөлгә тигез булмаган очракта аның 0-нче дәрәҗәсе 1 дип саныйлар. Билгеләмә. 0-гә тигез булмаган санның 0-нче дәрәҗәсе 1-гә тигез. A тапкырланган b-ның 4-нче дәрәҗәсе аңлатмасы a һәм b тапкырлаучылары тапкыр чыгышының дәрәҗәсе була. Бу аңлатманы a һәм b дәрәҗәләренең тапкыр чыгыш рәвешендә күрсәтергә мөмкин. Ягъни a тапкырланган b-ның 4-нче дәрәҗәсе a-ның 4-нче дәрәҗәсе тапкырланган b-ның 4-нче дәрәҗәсенә тигез. Димәк, әлеге тигезлек үтәлә. Теләсә нинди a, b һәм ирекле рәвештә алынган натураль n саны өчен a тапкырланган b-ның n-нче дәрәҗәсе a-ның n-нче дәрәҗәсе тапкырланган b-ның n-нче дәрәҗәсенә тигез. Моннан шундый кагыйдә чыга. Тапкыр чыгышны дәрәҗәгә күтәргәндә, һәр тапкырлаучыны шул дәрәҗәгә күтәреп, нәтиҗәне тапкырлыйлар. A-ның 5-нче дәрәҗәсен күпкә күтәрү аңлатмасы нигезе үзе дәрәҗә булган дәрәҗә ул. Бу аңлатманы нигезе a булган дәрәҗә рәвешендә күрсәтергә мөмкин. Ягъни a-ның 5-нче дәрәҗәсен үз-үзенә 3 тапкыр тапкырлыйбыз. Теләсә нинди a саны һәм ирекле натураль m һәм n саннары өчен түбәндәге тигезлек дөрес. A-ның m-нче дәрәҗәсенең n-нче дәрәҗәсе ул a-ның m тапкырланган n-нче дәрәҗәсенә тигез. Әлеге үзлектән алдагы кагыйдә чыга. Дәрәҗәне дәрәҗәгә күтәргәндә, нигезен үзгәрешсез калдырып, дәрәҗә күрсәткечләрен тапкырлыйлар. Шулай итеп, дәрәҗәнең барлык үзгәлекләрен карап чыктык. Беренчесе, нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләрне тапкырлау. Икенчесе, нигезләре бер төрле булган дәрәҗәләрне бүлү. Икенчесе, саннарның тапкыр чыгышын дәрәҗәгә күтәрү. Дүртенчесе, дәрәҗәне дәрәҗәгә күтәрү. Һәм бишенчесе, a 0-гә тигез булмаганда, a-ның 0-нче дәрәҗәсе 1-гә тигез. Дәрәҗәнең үзлекләре белән таныштык, ә хәзер практик биремнәргә күчәбез.